Шаллыга җәмәгать транспорты буларак автобуслар кирәкме? Пассажирлар, йөртүчеләр шушы четерекле сорауга җавап эзли. Чыгымнар акланмый, көн азагында хәтта ягулык салырга да акча калмый. Көн кодагындагы проблеманы ничек хәл итәргә тырышалар? Бу хакта киләсе язмада. Күп пассажир сыйдырышлы маршрутлар җитми дип зарлана Чаллы халкы. Берничә ай элек юлларда зур автобуслар йөри башласа да, алар җитешми. Бигрәк тә Мәләкәс аръягы микрорайонында яшәүчеләргә кыен. Яңа микрорайонда балалы яшь гаиләләр күп. Коляскалар салонда күп урынны ала. Автобусы всегда полные были здесь, большие. Но маленькому и сейчас с ребенком не совсем удобно, потому что на руки посадить места нет, не хватает, и не помещаемся. Ни өчен соң зур автобуслар уңайлы түгел? Йөртүчеләр сүзләренә караганда, көн ахырына хәтта ягулык салу өчен акча да җитми. Зыянга эшләргә туры килә, диләр. Микроавтобус йөртүчеләр дә шуннан зарлана. Слабенько сейчас, после коронавируса стоит. Хватает мест? Хватает. Барлык маршрутларда да шундый авыр хәл түгел. С 6 до 7 вот хороший график такой, когда много людей. Потом бывает с 4 до 6 вечера. На остановках нормально люди стоят, все успевают залезть, выйти, все выходят нормально. Чаллы пассажир йөртүчеләре аз кеше сыйдырышлы маршрутларны киметеп, зур автобуслар санын арттыру турында уйлана. Бу җәмәгать транспортының рентабельлеге проблемасын хәл итәр иде, диләр. Әмма моның тискәре яклары да бар. Пассажирларга автобусларны 30-40 минут көтәргә туры киләчәк дигән фикерне пассажирлар йөртү ширкәте җитәкчесе Николай Тятюшкин әйтә. Проблеманы җәйгә салу турында уйланалар. Фанис Мөхәммәтов, Диана Малярова, Татарстан яңалыклары, Чаллы.